Başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala sahabe ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Telini günahtan saklanmanın əhamiyəti. Telini günahtan saklanmanın əhamiyəti degan kişiге Allah tarafından verilgen en zor nimetlerden birisi ul til. Til zor nimet. Yani aytdım bit инде теге мен bir туган бар еді. Операция жасагач til отказать etdi инде. Күпме теге вообще зор nimет югала инде. Аш даже жылый башлады шундан соң инде. Уйлап карасың, сөйләшә аласың, раз тут сөйләшә алмыйсың инде. Аллаһ Тәгалә безгә телне бирде. Ул зор nimет. Бу агъза кеше тормышында бик зор урын алып тора. Allah da bu turuna şöyle diye beyte. Ar-Rahman allama'l Kur'an, halaqal insan allamahul bayan. King rahmetli Allah Kur'an'ı öğretti, kişini baraka getirdi, onu söyleşerge öğretti degan. Allah Teala bizni söyleşerge öğretmese biz söyleşe olmasaydık. Mana ayular бар manda tege hayvan alar bit indi özünçe söyleşer indi, bizim gibi söyleşmirler bit indi. Bizni Allah Teala söyleşerge öğretti diye. Allah Teala öğretmese biz söyleşe olmasaydık bir nişikte. Mesela etiyeni öğretti diye betsek, onu etiyeni maymunu öğret olma bit indi. Öyle tege onda obzarda bulgan hayvanlarını öğret olma bit söyleşerge. Kişini öğret ala balаны ne için? Потому что Allah birinci öğretti. Onlara ona etiyeni. Kişini yoqtan бар итү, Kur'an'ı öğretү һәм аңа сөйләшү сәләте бирү Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен күрсәтүче билгеләрдән санала дигән. Әгәр дә кешегә сөйләшү сәләте бирелмәсә, җир йөзендә тормыш бармас иде. Менә җир йөзендә тормыш бармас иде. Тел ярдәмендә кеше аралаша, гыйлем ала, күңелендә булган хисләрен башкаларга җиткерә. Кеше теле белән яхшы сүзләр дә һәм шулай ук гөнаһлы сүзләр дә сөйләргә мөмкин. Аны теге кеше сүзе теге әйтә бит әле, пычаксыз да үтәргә була дип инде тел белән инде. Әгәр дә ул теле белән хәерлегесен генә сөйләсә, Аллаһ Тәгалә аны җәннәткә кертә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, кем миңа авазы арасындагы телен һәм ике аягы арасындагы җинис агъзасын сакларга вәгъдә итсә, мин аңа җәннәт вәгъдә итәм ди. Кеше менә шушы ике агъза белән бик күп гөнаһ кыла инде. Монда авыз арасы диелгән, тел инде һәм ике аяк арасы. Кеше шуның белән күп гөнаһ кыла. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, кем шушы ике агъза өчен сакласа, гарантируй итәм ди, ул җәннәткә керә ди иншаллаһ. Абу Муса әл-Ашгари әйтә, мин әйттем, эй Аллаһның илчесе, саллаллаһу алейһи ва саллям, мусламаннарның кайсысы иң хәйлесе? Ул әйтте, башка мусламаннар аның теленнән һәм кулыннан эмин булган кеше. Менә башка мусламаннар аның теленнән һәм кулыннан бу эмин булган кеше. Кеше нинди генә сүз сөйләмәсен, аның һәр сүзе ике фәрештә тарафыннан язылып бара. Аллаһ та шулай дип әйтә. إذا تلقى المتلقيان عن يمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Qaf surəsində Allah Təala әйтә, ике кабул итүче язып баручы фәрештә кешедән чыгучы бөтен нәрсәне теркәп бара. Алар уң якта һәм сул якта утыра. Ул нинди генә сүз әйтмәсен, аны инде күзәтүче фәрештә язарга әзер тора. Qaf surәсе 10-18 аятта Аллаһ Təala шулай дип әйтә. Менә безгә хәбәр итә Аллаһ Тәгалә, ике якта фәрештә язып бара ди безнең гамәлләрне һәм безнең әйткән сүзләребезне. Уң якта фәрештә яза, сул якта фәрештә яза инде. Уң якта яза безнең изгелекләрне, сул якка яза безнең начар гамәлләрне. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Адәм баласы иртә белән торгач, бөтен агъзалар да телне ырышып, аңа шулай диләр. Менә Адәм баласы иртә белән торгач, бөтен агъзалар да телне ырышып, аңа шулай диләр. Безнең өчен Аллаһның газабына саклан. Дисәктә без сиңа бәйле. Әгәр дә син туры юлдан барсаң, biz de туры юлдан барабыз. Әгәр дә син туры юлдан чыксаң, biz de туры юлдан чыгабыз дигән.
Менә Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шундый хадисе бар инде. Тел белән бөтен нәрсә бәйле инде. Бер вакытны имам Аш-Шафиғи дусты Рабиғка шулай диде. Эй Рабиғ, үзеңә кагылмаган сүзне сөйләмә. Әгәр дә син бер сүз сөйләсәң, син инде аның хуҗасы булмыйсың, а ул синең хуҗаң була. Менә үзеңә кагылмаган сүзне сөйләмә. Әгәр дә син бер сүзне сөйләсәң, син инде аның хуҗасы булмыйсың, ул синең хуҗаң була. Менә шуңа күрә Абдуллах ибн Мас'уд радиллаһу анху төрмәгә ябарга иң лаек агъза ул тел дип әйтте. Төрмәгә ябарга иң лаек агъза ул тел. Бер вакытны Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлләм сәфәрдә вакытта Муаз ибн Җабилга: "Сиңа иң мөһим нәрсә аның нигезе һәм иң югары ноктасы турында хәбәр итимме?" диде. Ул әйтә: "Әйе, я Аллаһның илчесе." Ул әйтә: "Иң мөһим нәрсә ул ислам дине. Аның нигезе намаз. Ә иң югарысы ноктасы Аллаһ юлында дошманнарга каршы сугышу." Соңыннан ул әйтте: "Шушыларның бөтенесендә тотып торучы нәрсә хакында сиңа хәбәр итимме?" Ул әйтә: "Ие, я Аллаһның илчесе." Соңыннан ул телен тотты һәм әйтте: "Менә шушыны сакла." Муаз ибн Җабил сорады: "Эй Аллаһның илчесе, әллә безне сөйләгән сүзләребез өчен газаплаячаклармы?" Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм гаҗәпләнеп әйтте: "Әнин сине югалтсын." Гаҗәпләндерде инде бу сүз инде. Әллә кешеләр телләре ярдәмендә ирешкән гөнаһлардан башка тагын берәр нәрсә өчен йөзләре белән утка атылачакмы? Ягъни Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлләм дәшә аптырады бу сүз әйткәч инде. Именно тел өчен ди бик күп кешеләрне газаплаячаклар ди, именно утта, тамак утында инде. Шуның өчен безгә Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлләм кушты шушы телне сакларга. Кыямәт көндә кеше хәтта уйламыйча әйткән сүзләре өчен дә газапка тартыла. Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлләм шулай ди: "Дүсектә кеше үзе дә игътибар итмичә Аллаһ риза була торган бер сүз әйтә, һәм Аллаһ шуның белән аны дәрәҗәләргә күтәрә. Шулай кеше үзе дә игътибар итмичә Аллаһның ачуын чыгара торган бер сүз әйтә, һәм ул аны шуны аркасына җәһәннәмгә ата." Менә кеше сөйләшә, даже игътибар бирми, Аллаһ белән шушы аркылы башланган я дәрәҗәсен күтәрергә, я дәрәҗәсен астка төшерергә инде. Ә кешегә аңар игътибар бирми дигән инде. Аль-Хасан аль-Басри әйтә: "Әлеге вакытта шулай дип әйтәләр иде. Мөэминнең теле йөрәге артыннан йөри. Әгәр дә ул берәр нәрсә әйтергә теләсә, башта аның турында йөрәге белән уйлый. Аннан соң әйтә. Мунафикның теле йөрәге алдыннан йөри. Әгәр дә ул берәр нәрсә әйтергә теләсә, аны теле белән әйтә, ә йөрәге белән аның турында уйламый." Йөрәк дигән сүз акыл инде бу. Беренче тел сөйләгән алдыннан кирәк акыл белән уйларга. Ул Аллаһ аны белән разыймы или юкмы? Менә риваятларда килә, кайбер сахабалар авызга таш тыгып йөргәннәр инде. Берсе. Сөйләр алдыннан таш алган, то есть уйлаган беренче, Аллаһ шушы әйткән сүз белән разый микән, юк микән? Разый булса алган да, сөйләгән разый булмаса, кире тыкканнар шулай әйткән инде. Шуның өчен безнең телебез нужно контрольдә тотырга. Контрольдә инде. Аллаһ разыймы синең әйткән сүз белән, или разый түгелме икән инде. Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Кем дә кем Аллаһка һәм кыямәт көне ышанса, хәйле сүз әйтсен яки эндәшмәсен" ди. Кай вакытны эндәшмәү дә хәйлерәк булып санала инде. Шулай Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Адәм баласының яхшылыкка эндәү, начарлыктан туктату һәм Аллаһны искә төшерүдән кала, һәр әйткән сүзе үзенә каршы булачак." Менә самый яхшы сүзләр инде, самый яхшысы, яисә син яхшылыкка эндисен, яисә начарлыктан тыясың тел белән инде. Яисә Аллаһны искә төшерәсең. Самый яхшы сүзләр. Әйткән сүзе үзенә каршы булачак дип килә инде, әгәр дә башка инде. Имам Ан-Навави Әл-Аскар китабында әйтә: "Бәлки дини вазифалар белән йөкләнелгән һәр кеше телен файда булмаган сүзләрдән саклара тиеш. Әгәр дә сөйләве белән сөйләмәве бер тигез булса, ул вакытта аны калдыру сүннәт. Чөнки мубах сүз кеше макрух яки харам сүз сөйләүгә әйтергә мөмкин." Ягъни, әгәр дә синең әйткән сүзең мәсәлән уртада икән, яхшымы или начармы син уйлыйсың, лучше сөйләмә дигән инде. Яхшы булса сөйлә, начар булса сөйләмә.
o'rtada bo'lsa o'lcha qoldir deganingda. Так, shu bilan bo'ldi. Subhanakallohi bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.